Мин Каримова Ләйлә Марат кызы. Мин Биектау районы Йортыш авылында туганмын. Әтиемнең исеме Марат, әниемнең исеме Зөлфия. Миңа 16 яшь. Мин 10-нчы сыйныфны тәмамладым. Авылым зур түгел, анда 505 кеше яши. Әйткәнемчә, минем тамырларым Биектау районына барып тоташа. Биектау районы 1935 елның 10 февралендә төзелгән. 2020 елда районыбыз үзенең 85 еллыгын үткәрәчәк. Биектау районы күп кенә танылган шәхесләрнең дә ватаны. Мәсәлән, бөек композитор Солтан Габаши, Салих Сәйдәшев, безнең авылдан чыккан язучы һәм драматург Хай Вахит, Солтан Шәмсине әйтмичә мөмкин түгел. Бу авылда минем бабаларым гомер иткәннәр. Мин үземнең нәсел шәҗәрәбезне беләм. Мин Ләйлә, минем әтинең исеме Марат. Маратның әтие Габделәхәт, Габделәхәтнең әтие Фәттах, Фәттахның әтие Гайнетдин, Гайнетдинның әтие Ихсан, Ихсанның әтие Исхак, Исхакның әтие Ильяс, Ильясның әтие Исмагыйль, Исмагыйльнең әтие Ибраһим. Бу минем якташ кызым. Мин бик игътибар белән карадым. Юк, таныш түгел. Менә Биектаудан кем булыр икән дип караган идем. Бу кызны беренче тапкыр күрәм һәм бик сокландым. Татар халык ашларына да, кул эшләренә дә уңган, анысы күренеп тора. Ләкин минемчә ниндидер кыюлык җитми, бик үзен тыйнак кына тота. Әлбәттә шулай итеп булырга тиеш ул, ләкин минемчә барыбер күзләр янып торырга тиеш. Синең үзең турында күбрәк сөйләргә теләгең булырга тиеш, синең үзеңне таныштырырга зур теләгең булырга тиеш. Шуңа күрә мин визитка өчен балны төшердем һәм концерт номерына килгәндә бию эчендә шулай итеп балны төшердем. Миңа шулай ук татар биюнең сыйфаты җитмәде. Һәм гомуми бал 23. Кыз бик сөйкемле. Мин карый башлаганда сөйнеп куйдым. Менә чып-чын, ихлас, бернинди бизәкләрсез сөйли дип. Бераз гына төшердем, әлбәттә җитеп бетми. Сөйләм осталыгы, үзенең сәбәпләре бардыр инде. Мин төшердем ашарга пешерү өчен. Кызның ашарга пешерә башлаганда бераз сөте чәчрәде. Яхшы гына чәчрәде, бераз түгел инде. Чәчрәде ул. Яхшы гына чәчрәде, кәефне төшерде. Һәм кадр артында торучы, кем аңа әнисеме ярдәм иткән, апасымы, туганым, белмим, гел сорап торды. Дөрес эшлимме дигәндәй карап торды. Бу сизелеп тора. Без бит инде бу видеоны хәзер кызлар карасын дип төшерәбез. Әгәр мин аңлыйм, менә бу яшьтә, бу бит 9-нчы, 10-нчы, 11-нче сыйныф. Әгәр кыз башыннан алып ахырга кадәр бер тапкыр да эш-пишмак пешермәде икән, нишләп кадрга әни белән басмаска, менә бу ярдәмче кеше белән торып басмаска? Ул бит әле өйрәнә, менә әйтсен, мин өйрәнәм. Һәм бәлки аңа да җиңелрәк булыр иде. Һәм ышанычлы кеше дә янында булыр иде. Без дә менә кемгә рәхмәтле булырга кирәк икән бу кыз өчен дип карап торыр идек. Менә шул бераз җитешсезлеге, минем гомуми балым 21. Талантка чикләр юк. Элек-электән һәр милләт үзенең кул эшләренә оста, киң кырлы иҗат кешеләре белән горурланган. Эш тәҗрибәсе белән үзара уртаклашу кешеләрне бер-берсенә якынайткан, дуслаштырган, татулыкка өндәгән. Безнең авылда да талант ияләре күп. Хатын-кызлар элек-электән кул эшләрен тотканнар. Шул вакытларда ук инде аулак өйләр оештырганнар һәм алар анда төрле кул эшләре белән шөгыльләнгәннәр, чиккәннәр, бәйләгәннәр, теккәннәр. Дәвани мине дә кул эшләренә өйрәтә. Мин бүгенге көндә төрле әйберләр бәйли беләм. Быяк башлар, бияләйләр, төрле чәчәкләр бәйли алам. Мин бу шарфны бәйләү өчен 36 күзәнәк җыйдым. Беренче рәтен уң күз белән бәйләп чыктым. Икенче рәтен 2 уң, 2 сул күз алып бәйләдем һәм шулай дәвам итәм.
Һәм билгеле бер озынлыкка җиткәннән соң без шарфны тамамлый башлыйбыз. Моның өчен ике күзне бер итеп алып, күзләрне киметәбез. Һәм менә безнең шарф әзер. Ләйләгә бик зур рәхмәт. Визитка өчен балны алдым, чөнки визитканы бик җитди карадым. Менә күзләре каядыр йөгереп торды, укыган сыман. Шуңа күрә бер балны алдым. Менә Мәликә әйтмешли, менә татар халык каршылары эчендә 2 бал алдым. Чөнки күренеп тора, камыр белән әле оста эшли белми. Шуңа күрә һәм күренеп тора, күзләре дә аның йөгерә, әнисе дә, бәлки әнисе дә булыша. Һәм менә бию өчен мин 5 бал куйдым, чөнки бик күп төрле хәрәкәтләр, милли хәрәкәтләр эшләгән, шуңа күрә анарга бик зур рәхмәт. Бию миңа ошады. Рәхмәт. Миңа калса, кызлар, Лейлә ул шундый тип кеше, менә куелган икән шундый таләп. Демәк, шул таләпне соңгы чиккә кадәр үтәргә кирәк. Һәм аның менә сез әйттегез бит, балаларны төшердем визиткада дип. Ул менә иҗадилык өстәү турында уйламый, нәкъ менә тиешле кагыйдә буенча уйлап эшләргә тырыша. Һәм миңа калса, Лейлә ул чын менә уңган, булган шундый авыл кызы, чын татар кызы, шундый ихлас татар кызы. Менә мин дә бер балны гына төшердем, иҗадилык җитмәгәнгә. Булай гомуми бал мин анарга 24-не куйдым. Элек-электән татар халкы үзенең милли ризыклары белән дан тоткан. Татар кызлары пешерүгә бик оста. Төрле бәйрәмнәрдә чәк-чәк, кыстыбый, төрле бәлешләр, өчпочмаклар өстәлнең да күрке булып торганнар. Һәм мин сезгә бүген өчпочмак пешереп күрсәтәм. Хәзер мин өчпочмак өчен камыр басып күрсәтәм. Моның өчен безгә ярты литр сөт кирәк. Бу сөткә без 1 бал кашыгы тоз салабыз. Бер аш кашыгы песок. Чүпрә. Һәм 2 йомырка. Йөз грамм май. Һәм моны тулыйбыз. Моның өстенә коньяк сала башлыйбыз. Минем өстәлдә инде тартылган ит бар. Ит өстенә мин суган салам. Һәм бәрәңге турыйм.
Минем учучмакларым әзер, һәм мин алар белән үземнең якыннарымны сыйлыйм. Тәмле булсын. Бу карауга авыл кызы әйе, шунда күз алдына килде, чын тыйнак авыл кызы. Чынлап та мин дә сөенеп куйдым, ниһаять авыл кызы, теге бер нинди бизәкләр ниләр юк. Шундай матур чәчәкле күлмәкләрен кигән, сарыл япкычларын япкан. Шул диванга утырып төшү генә әзрәк инде теге. Бәлки тәрәзә янына бассын инде, бәлки башка җиргә. Шул төшерүче кеше әзрәк киңәш бирергә генә өлгермәгән дигән фикерем калды. Мин гомуми нәрсәгә генә игътибар иттем. Менә соңгы араларда бу үз изоляция белән үзебез дә ТНВга видеолар әзерләп бирергә кирәк. Без бит көн саен камерага эшли торган кешеләр түгел. Иза чигәбез, берне төшерәбез. Текстны монда куйык микән, элеп куйык микән? Мин карауга үземне аңладым инде. Куйып куйган мин икән бу балакай дип. Шуңа күрә аның өчен бәяне төшермәдем. Шул биюдә генә әзрәк теге концерт номерына бию сайлау кирәкмәгәндер дигән фикергә генә килеп, гомуми балл 24 әлеге кыз өчен. Менә миндә дә чынлап та Ләйлә шул кадәр хис уятты. Чын татарның авыл кызы бу. Менә чын аның бөтен ягыннан ул ярылып ята аның. Менә мин чын авыл кызы дигән. Һәм шундук аңа карата ниндидер бер хөрмәт уянды миңа бу балага карата. Ничектер. Һәм уланы яшерә дә алмый. Уланы бер ничектер ул аңа салынган, аның калебенә үк кирип калган инде бу. Тырышмый да уланы, әйе, нәкъ шулай эшли дә уланы. Һәм нәрсә минем әйтәсем килә, менә камырны миндә сезнең кебек мин куркып утырдым. Бу камыр кая китәр икән? Савыт дөрес сайланмаган беренчедән аның. Ул әле шәйп алып та, аннан соң безнең кызларыбыздан бөтенесенә дә хас гадәт, тоталар да кошык белән булгата башлар. Хәзер бит инде мөмкинлек башка бер белән дә була. Аннан соң үзенең йомыркаларны тиз генә тарата торган, тузны тарата торган, үзенең шелтәрлегенә булгата торган әйберләре бик күп. Менә кайсына карама, тыгалар да кошыкны булгата башлар. Менә шундый мөмкинлекләрдән файдалану ничектер менә юк, или әллә каушап калалар, әллә куркып, менә шундыйрак әйбер булды, шәйпалып китүе дә булды. Камырга инде мәйтәм, онстагы салса бу артып чыгачак инде дигән курку да булды бу баланыкына карата. Ләкин менә миндә бер матур тәэсир калды бу барага карата. Ул шарф бәйле бит инде. Менә хәзер дә бәйләп утыра, аны бәйләде, уланы рәхәт итеп бәйли. Һәм үзе дә әйтә, мин кул эшләре эшләгәндә, менә ул үзенең кичерешләрен әйтә. Менә Мәликә әйтте бит әле, шулай дип әйтеп куйды, Арча кызы минем күпме вакытымны сарыф иттем дип әйтеп куйды ди. Әйе иттем ди, әйе. Ә ул әйтә, миңа ди кул эшләре мине тынычландыра, миңа рәхәтлек бирә ди. Ул аны үзенең менә үзе бәйли, үзе уланы сөйләп куйды, шулай дип әйтеп куйды. Шуңа күрә менә ялгыз татар биюе, бу биеде ялгыз татар биюе. Шул вакытта ул шул көнне клубка барып төшергәннәр моны. Аның хәрәкәтләре чынлап та бик матур хәрәкәтләр ясый ул. Ләкин аны ул икенче төрлерәк чыга. Ләкин ул хәрәкәтләре аның төрле. Ул берничә генә хәрәкәтне кабатламый. Ул хәрәкәтне менә уңга китсә дә, сулга китсә дә, аның хәрәкәтләре, аяк хәрәкәтләре шундук үзгәрә. Бик күп хәрәкәтләр күрсәтте уланда. Мин шуңа күрә аңа ничек кенә булмасын, ул бию хәрәкәтләрен, татар кызлары бию хәрәкәтләрен, бик күп хәрәкәтләрен бирә белде. Мин аңа ул яктан да 5 куйдым. Һәм югары аннан аның белән бик ошады аның. Без менә сораулар буенча фикер алышканда, баланың кырыгына кадәр ул ни кадәр горыф гадәтне өстәде ул юланы. Бик күп әйтте уланда. Biz ondan ışkındırıp kıymagan, sündürüp kıymagan, onun şatlanı özünü dürüst etkenine urra kışkırıp ihlaslık meydan bu baladağı ihlaslık dedik indi bizne, ihlaslık bu baladağı deyip. Мен şuna göre plus bilen 24 koydum elana.